Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Торак коммуналь хуҗалыгындагы бәяләр өчен көрәш. Спецсчет урынына безнең Казан шәһәрендә җыялар расчетный счетка Казан банкындагы. Татарстан Конституцион суды кемне яклады? Тулырак Айзат Шаймарданов. Дөрес булмаган штрафларга закон ярдәмгә килерме? Штрафның күләгәсе төшеп кемгәдер килгән ишеткәнем бар анда случайларны. Россия Дәүләт Думасы машина йөртүчеләргә нинди ярдәм кылу сузарга мөмкин? Булар хакында Тулырак Нияз Рахман. Инсулин булмаса шикәр авыруыннан интегүчләргә нишләргә? Каждый месяц ходить за этим рецептом. Нигә даруханәләрдә еш кына бушлай бирелүче инсулин булмый? Чулпан Касыймова белеште. Балалар бакчаларында татар төркемнәре. Программаның максаты балаларны үзара һәм зурлар белән татар телендә аралашуга чыгару. Ана телендә тәрбия турында Фәйрүзә Мәҗитова. Фатир Казанда, счет фактурада сумма Мәскәүдәге фатирга килгән хәбәр килә. Бүген Татарстанның Конституция суды гадәти булмаган эш карады. Казанда яшәүчеләр торак коммуналь хуҗалыгы өчен түләүләрне киметүне сорап монда мөрәҗәгать итте. Алар Казан хакимияте гомуми йорт кирәкләре бу подъездагы ут, су, лифт җыештыру өчен тарифларны гаделсез рәвештә арттыра ди. Түрәләр исә фатир хуҗалары кануннарны белми дип саный. Суд залындагы кайнар әңгәмәне Айзат Шаймарданов күзәтте. Татарстан Конституцион судына кадәр барып җиткән бәхәс артында беренче чиратта менә шушы йортлар тора Казанның Читаев урамындагы 20-нче йорт һәм Яңа Савин районындагы йортларда яшәүчеләр тарифларының аеруча гаделсез рәвештә кыйммәт булуыннан канәгать түгел. Алар монда беренче чиратта шәһәр хакимиятен гаепләй. Залда 10-га якын фатир хуҗасы төп дәгъвачы Ольга Зияддинова хис-тойгыларын бөтенләй яшерә алмый, хәтта судка ышанмавын да белдерә. Судьяларга чыгып киңәшләшеп алырга туры килде. Не доверяйте отвод конкретно какому-то судье? Нет, конкретно всему составу судей. У меня квартплата, квартира 65 квадратных метров. Мин Казанда 65 квадрат метрлы фатир өчен җәй көне 5800 сум түлим. Ә Мәскәүдә бер арзан. Анда 85 квадрат метрлы фатирыма 5500 сум түләп килә. Казан хакимияте безгә тарифларны арттырып түләттерә. Дәгъва белдерүчеләр фикеренчә, һәр йорт өчен тарифлар аерым булырга тиеш, ә Казан буенча ул шәһәр хакимияте билгеләгән бер суммадан бара. Расходны алар спецсчетка җыярлар иде. Спецсчет урынына безнең Казан шәһәрендә җыялар расчетный счетка Казан банкындагы. Шәһәр хакимияте без канун бозмадык ди. Әгәр йортта яшәүчеләр үзләре җыелып тарифларны билгеләми икән, ул вакытта шәһәр хакимияте үзе бәяләрне раслап карар чыгара. Әмма фатир хуҗалары моның белән генә килешмәде. Алар җыелыр идек, ләкин уютный дом идарәче компаниясе аяк чала диләр. Идарәче компаниядә фатир хуҗаларыннан җыелырга теләп бер мөрәҗәгать тә килмәде диделәр. Гомуми җыеп һәр домга аерым тарифны үзләре кабул итәргә тиешләр. Бүгенге көнне андый примерлар әле безнең юк дип әйтергә була. Суд бөтен якны тыңлаганнан соң утырышны туктатты, әмма мәхкәмә тәмамланса да халыкны бәхәстән айырып булмады. Хәзер Татарстан Конституциясе суды бер ай эчендә карар кабул итәргә тиеш. Шуннан соң тарифларның кимиячәге һәм Казан түрәләренең карары ни дәрәҗәдә хаклы булуы билгеле булачак. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Республикада торак йортлар һәм социаль объектлар җылылык белән тулысынча тәэмин ителгән. Моның хакында хөкүмәт йортында хәбәр ителде. Кайбер районнарда җылылык бирү узаккарак сузылган, бу торбаларның торышы начар булу сәбәпле килеп чыккан аварияләргә дә бәйле. Татарстанда җылылык шелтәрләре 60%ка тузган. Бу проблема Бөгелмә һәм Яшел Үзәндә аеруча кискен тора. Республикада ел саен 250 километр торба яңартыла. Җылылык белән тәэмин итүдәге кыенлыкларны өлешчә хәл итү максатыннан хәзер күп фатирлы йортларны үзәк җылылык пунктыннан индивидуаль системага күчерү программасы эшли башлады. Әлегә башкалада моңа каршы 7 йорт бар. Бу торак милекчеләре берлегенә караган йортлар. Монда яшәүчеләр индивидуаль чыганакка күчүне чыгымлы дип саный. Әмма үзәк пункт алар өчен генә эшләсә, суны җылытуга киткән чыгымнар да шушы 7 йортка җибәреләчәк дип аңлаттылар бүген. Урыс суда исә 2 фатирга гына шәхси казан куелмаган, хуҗалары каршы. 255 бәхетле гаиләгә яңа фатир бүген Салават күпер торак комплексында чираттагы йортны кулланылышка тапшырдылар. Монда күченүчеләр асылда тузган торак программасы аша фатир ала. Бары 40 гаилә социаль ипотека буенча. Шул исәптән столяровлар, ирле, хатынлы табиблар, эш уллары бар, фатир чиратын 5 ел көткәннәр.
По сравнению с тем, что мы, конечно, где живем. Безнең хәзер яшәгән фатир белән чагыштырганда, монысы искиткеч зур. Иң мөһиме баланың үз бүлмәсе бар. Аш бүлмәсе дә бик зур. Әлеге микрорайонында социаль объектлар актив төзелә, мәктәп, балалар бакчасы белән бер рәттән полиция бүлеге бинасын булдыруга да алынганнар. Бүгеннән кич белән урамнар да яктыртылачак. Напротив нас ожидает тоже большой красавец, который будет у нас. Якын арада без каршыдагы йортны кулланылышка тапшырачакбыз. 3 ел чиратта торучылар үз фатирларын алачак. Моннан тыш без социаль ипотека буенча йортларны Горький шоссесында төзеячәкбез. Дөреслеккә туры килмәгән штрафларны судсыз гына хәл итеп булырмы? Россия дәүләт думасы машина йөртүчеләрне файдалы һәм күптән көтелгән яңалык белән шаккаттырырга мөмкин. Яңа закон проекты әзерләнә. Әгәр дә кагыйдә бозмагансың, штраф килгән икән, ЮХИД органнарына гариза язмыйча гына аны кире кагарга мөмкинлек бирелергә тиеш. Яңа үзгәрешләргә кемнәр сөенә, ул чыннан да уңайлы булачакмы? Булар хакында Нияз Рахман. Во двор стоит вот эта вот камера. Озанлы Борис Колик Павликин урамындагы 97-нче йортка кызы янына еш киләм дип биредә борылыш нәтиҗәсендә ул камера тора. 30 елдан артык машина йөртү тәҗрибәсе булган ир кеше ул монда дөрес куелмаган. Шул рәвешле штрафлар да дөрес түгел дигән фикердә. Чөнки борылыш автобус юлына туры килә. Аны инкар итү өчен күп тапкырлар суд юлларын таптылар. Хождение по судам сама по себе штука неприятная, но занимает. Әлбәттә, бу бик күп вакыт таләп итә. Судларга киләсең, ул гадәттә тиешле вакытта башланмый, я булмаса бөтенләй күчерелә. Шуңа күрә хәзерге система катлаулы. Әлеге юл чатында торучы аяклы камерлар гадәттә автобус полосасы буенча хәрәкәт иткән һәм тизлекне арттырган транспортны фотосурәткә төшерә. Тик шунысы хикмәт, хәтта бу заманча техникада кай вакытта хаталар җибәрә. Нәтиҗәдә машина йөртүчеләргә дөрес булмаган штрафлар килә. Андый штрафлар белән бүген интернет тулган кешеләр шаккатып социаль челтәрләргә урнаштыра. Эвакуатор машинасында барган транспортка, я булмаса махсус линияга машина шәүләсе төшкән өчен дә. Тик машина йөртүчеләр генә дөреслекне суд аша эзләүне кулай күрми, кул селтиләр. Шундый штрафлар алар бик еш очрый һәм шуңа күрә дә менә бу процедура бик авыр булганга күрә күп кенә автолюбительләр алар судка бармыйча, заявление прокуратурага язмыйча, үзләре генә штрафны түлиләр дә һәм шуның белән эш бетә. Әлбәттә, бу дөрес түгел ди юристлар. Дөрестлек өчен көрәшергә кирәк. Яңа кабул итәргә тиешле канун исә нәкъ менә шул бюрократик киртәләрне юкка чыгарырга тиеш. Аның нигезендә машина хуҗалары читтән торып кына дөрес булмаган штрафларны инкар итү хукукын ала. На самом деле есть, потому что бүген мондай үзгәреш кертү кирәк. Чыннан дөреслеккә туры килмәгән штрафлар саны бик күп һәм аны юкка чыгару бик катлаулы. Шуңа күрә бу яхшы этәргеч булыр иде. Бу закон халыкка эшләргә тиеш. Йомшартырга тиеш, менә бу чиновничий бюрократический эшне бетерергә тиеш дип уйлап торам мин. Ну карарбыз эшләгәч ул бит ничек булып чыгар әле, алсыннар бу законны. Машина йөртүчеләр исә әлегә дөреслеккә туры килмәсә дә, мондый штрафларын тизрәк түләп котылу юлын кулай күрә, чөнки судлар озак вакыт таләп итә. Бөтенесе генә аларның тикшереп бетермим. То есть мин әйтә алмыйм. Может быть, даже беләм кемнеңдер штрафның күләгәсе төшеп кемгәдер килгән ишеткәнем бар. Бу закон кирсә дөрес булачак, җиңеләйтәчәк машина йөртүчеләрне. Судларга барып йөргә туры. Барып йөрисә булмаячак. Штрафларны читтән торып инкар итү системасы нибары киләсе елда гына тормышка ашырылачак. Закон әле дә оннан алда гамәлгә кермәячәк. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Башкортстаннан кертелгән Вимбельдан сөт продукциясе ашарга яраклы һәм сәламәтлек өчен куркыныч тудырмый. Кичә бүген интернетта һәм социаль челтәрләрдә янәсе бер компания җитештергән сөт ризыкларында тилчә табылган һәм ул партияне сатудан алалар дигән хәбәр таралган иде. Бүген Роспотребнадзорның андагы идарәсе моны кире какты, термик эшкәртелгән ризыклар ашарга ярый. Бу хакта РИА Новости хәбәр яза. Инсулин булмаса шәкәр авырыннан интегүчегә нишләргә? Республикада әлеге диагноз 85 мең кешегә куелган. Инсулин белән генә гомер итүчеләр өчен ул су, һава кебек үк кадерле. Бу көннәрдә Түбән Камада яшәүче авырулар даруханә юлын таптарга мәҗбүр, тик аларны бушлай бирелергә тиешле препарат юк дип кире борып җибәрәләр. Сатып алырга һәркемнең дә хәленнән килми, бәясе 4 меңгә кадәр җитә. Инсулин кая киткән? Алдагы сюжетта. Владимир Песов инде 13 ел шәкәр авыру белән интегә. Соңгы 3 айда инсулинсыз тора алмый. Вакытында кабул итмәй икән, хәле сизәрлек начарая. Инде братна инсулинсыз яши ул. С запасом каждый месяц ходить за этим рецептом. Күбрәк китеп алып куя алмыйм, табып миңа артыгын яза алмый бит инде. 40 көнгә бер генә бирә. 40 көннән соң килдем, инсулин юк. 11 көн инсулинсыз утырам. Ничек булдыра аласың, шулай яшә. Түбән Камада бу проблема ярты ел элек башлана. Даруханәләрдә ташламалы инсулин юк. Биредә рецептлар тау булып иелгән. Һәр кеше үз өлешен көтә. Бу проблема кемнеңдер үлеме белән тамамланырга мөмкин бит югыйсә. Сорауга җавап эзләп шәһәрдәге даруханәләргә юл тотабыз. Һәм ни мөгъҗиза, түләүсез дарулар нәкъ менә телевидение килгән көнне пәйда була.
Түләүсез инсулин кайда булгансың? Ни өчен мондый проблема әледән-әле калкып чыга? Она формируется, вот считается, в августе месяце. Аурулар 2016 елда алынган саннар буенча 2017 елның 1 гыйнварыннан дарулар белән тәэмин ителә башлый. Әлегә диагноз куелган кешеләр көн саен арта. Біз аларның саны күпме буласын алдан белә алмыйбыз. Шикәр авыруыннан интегүчеләр саны ел саен артуы билгеле булгач, ни өчен инсулин күләме ел дәвамында арттыру мөмкинлеге резерв фонды булдыру каралмый. Без бу сорау белән Сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Алар безне Таттехметфарм оешмасына җибәрде, ләкин биредә дә әлеге сорауга төгәл җавап бирә алмадылар. Бары да акча белән бәйле. Отгрузка льготных препаратов производится согласно заявок, которые... Ташламалы препаратлар кабул ителгән гариза күләме буенча җитештерелә. Шуңа күрә даруханәләрне инсулин белән тәэмин итүдә тоткарлыклар юк. Проблема башкада. Ел дәвамында яңа авырулар арта. Аларга рецептлар языла, ә моның өчен финанслар шикле. Безгә аңлатуларынча, рецепт алган авыру аны даруханәгә барып теркәтергә тиеш. Шул очракта ул 10 көн эчендә инсулинны ала алачак. Түбән Камада яшәүче Владимир Пестовка килгәндә, ул даруханәгә 5 октябрьдә мөрәҗәгать иткән. Юлия Фәйзрахманова белдергәнчә, Пестовка препарат нәкъ 10 көннән соң бирелгәндә. Нәтиҗәдә кемелгәрә инсулинны шул ала булып чыга. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Чулпан Касымова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Бүген Сколковода Россия-Сингапур форумы эшли башлады. Татарстанны анда президент Рөстәм Миңнеханов тәкъдим итә. Россия хөкүмәте башлыгының беренче урынбасары Игорь Шувалов ике арадагы хезмәттәшлек буенча Татарстанның лидер булуын ассызыклый. Инвестицияләр җәлеп ителә, Сингапур тәҗрибәсе мәгариф тармагында дәүләт хезмәткәрләрен укытуда кулланыла. Рөстәм Миңнеханов Сингапурда әле 2 атналык кенә булган иде, кунаклар да Татарстанга килергә тели. Алабуга икътисади зонасы һәм Иннополисны үз күзләре белән күреп китмәкчеләр. Важным направлениями нашего взаимодействия является сфера инноваций, инфокоммуникационной технологии. И, конечно же, мы очень благодарны, что вот сингапурские компании активно участвовали в формировании нашей особой экономической зоны Алабуга. Ну и, конечно, проект «Иннополис», он как бы строился по мастер-плану наших сингапурских коллег. Рөстәм Миңнеханов ачык инновацияләр халыкара форумында да катнашты. Цифрлы икътисад турында 3 көн фикер алышачаклар. Бүген форумның пленар утырышы Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведев катнашында узды. Ул бүген цифрлы икътисадның чынбарлык булуын һәм аның яңа бизнес модельләрен төзү мөмкинлеге бирүен ассызыклый. Урамда 33 градус жылы, бина эчендә тагын да кызура һөнәри осталыкта көч сынашалар. Гарәп әмирлекләрендә WorldSkills эшче һөнәрләр чемпионаты бара. 1000 катнашучының 8-е Татарстаннан. Кызу ярышлар арасында кунаклар киләсе чемпионатның хуҗасы Казан белән дә танышырга өлгерә. Биредә Татарстан башкаласының интерактив стенды эшли, анда Казан WorldSkills'ның талисманы бар, милли аш су белән дә танышырга мөмкин. Иртәгә чемпионатның финалы һәм катнашучыларның эшләреннән күргәзмә, җиңүчеләр исеме җомга көнне билгеле булачак. Безнең төп элемент булып инде беседка тора. Ул беседканы без 22 сәгатьтә җыеп чыгарга тиеш. Былтыр мин туган көнне Мәскәүдә үткәргән идем, региональ чемпионатка катнашкан идем Мәскәүдә. Анда беренче урын алган идем. Монда да шулай булыр дип уйлыйм. Сочида бөтен дөнья яшьләр һәм студентлар форумы үз эшен дәвам итә. Ул 22 октябрьгә кадәр барачак. Күп санлы мастер-класслар, танылган шәхесләр, сәясәтчеләр, мәдәният вәкилләре, спортчылар белән очрашулар, тәҗрибә уртаклашу, кешелекнең иң җитди проблемалар хакында төрле илләрдән җыелган катнашучылар уртага салып сөйләшә. Әлеге фикер аралашуларда Татарстан яшьләре дә катнаша. Форумда безнекеләр 200 делегат, 180 волонтер. Монда бик күңелле 180 ил бөтен үзенең костюмнарыннан, үзенең традицион җырларын, биюләрен бийләр. Шуңа күрә инде монда булуым белән бик горурланам. Үземнең тарихта из калдыруыма бик шатман. 122 телесюжет, 60-тан артык күп балалы гаилә. Бүген Яңа гасыр каналында 15 май халыкара гаилә көнендә башланып, 10 октябрьгә кадәр дәвам иткән ТНВ объективында зур гаилә социаль проектына нәтиҗә ясадылар. Татарстан журналистлары катнашындагы матбугат конференциясе сизмәстән түгәрәк өстәл янындагы фәлсәфи әңгәмәгә әверелде. Темасы шундый, битараф калдыра алмый. Тулырак алдагы репортажда. Мы никогда не говорим, что они приемные, что они вот с разных семей или что-то. Они все дети, все родные дети. Күңел нечкәрү, рәхәтләнеп көлү, фәлсәфи уйларга бирелү. Проектның иң истәлекле мизгелләрен бүген бергәләп яңарттык, журналистлар белән бергә. Бәхетемнең иң зурысы ТНВ белән бергә ял ит, хәбәрләрдәге көн аралаш сюжетлар, тематик ток-шоулар, телеканалдагы роликларның саны 2000-гә якынлашкан. Үзәктә зур гаилә. Һәр иртә саен бер өстәл янына 12-14 баланы җыю ул каһарманлык ди проектның авторлары, Яңа гасыр каналы җитәкчелеге. Когда тебя любят столько, это огромное счастье.
И вот этот слоган «Счастье в большинстве», он тоже не случайно родился. Бәхетемнең иң зурысы шигары да чираклы түгел, изге эшкә тотыну да нәтиҗәсез калмый. Проектны эшләү дәверендә күп балалы гаиләләрне теркәгән бердәм база булмавы ачыклана. Эзләү эшләре аларны барларга ярдәм итә. Выполнил огромную социальную функцию. Проект мөһим социаль функцияны үтәде. Күп балалы гаиләләр хакында күпме мәгълүмат тупланган. Алар аналитик хезмәтләргә, дәүләт һәм муниципаль органнарга яңа идеяләрне тормышка ашыруда нигез булып тора ала. Матди ярдәм сораучылар да, теләкләрен тормышка ашыручылар да булды. Әмма проектның максаты рухи кыйммәтләрне күрсәтү, җәмгыятьтә күп балалы гаиләләргә карата дөрес караш тәрбияләү иде. Безнең янәшәбездә шул күп балалы гаиләләр яши, күршебездә, яки анда күрше авылда. Ләкин без аларга башкача карыйбыз һәм ул гаиләнең менә ичке тормышын аңлап бетермибез диясем килә. Менә экраннан шуна журналистлар аларның ичке дөньяларын күрсәтеп бирә белделәр һәм авылдашлары шушы гаиләләргә башкача карый башлады. Ны гаилә һәм аның белән бәйле кыйммәтләр республиканың үзенә күрә бер брендына әверелә. Мондый проектлар алга табада булачак дип сырны ачтылар бүген һәм аның үзәгендә һичшиксез кеше язмышы торачак. Для наших телезрителей мы родили еще такой проект, который бы вызывал желание видеть, смотреть, присоединяться. Айгөл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Әтиләрне янәсе бәйрәмгә чыгарга мәҗбүр иткәннәр имештер, узган шимбәдә оештырылган Папа Фестка кешеләрне көчләп китерткәннәр. Телеграм каналларының берсе бу көннәрдә шундый хәбәр тараткан. Безнең редакция карамагына әлеге гаилә бәйрәменә чакырып язылган бер SMS хәбәр килеп иреште. Анда кемнең Папа Фестта катнашасы килә, көзге табигать кочагында яфраклар кыштырдатып йөреп кайтырга теләмисезме? Гаилә белән барырга була диелгән. Үзегез уйлап карагыз, моны мәҗбүр итү дип әйтеп буламы? Булай итеп чакырмасаң тагын ничек итеп чакырыргасың? Әгәр шундый тәкъдимне дә кемнәрдер мәҗбүр дип кабул итә икән. Балалар бакчаларында татар төркемнәре Түбән-Каманың һәр микрорайонында татарча белем алу өчен шартлар тудырылачак, ди шәһәрнең мәгариф идарәсе белгечләре. Моның 5 еллык планы да төзелгән инде. Хәзер Түбән-Камада 22 милли балалар бакчасы эшли. Милли тәрбия турында Фәйрүзә Мәҗитова. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Балалар, бу нәрсә? Асминог. Әйдәгез, асминог, бәйрәм уйлыйбыз. Физик тәрбия дәресләре саф татарча. 45-нче балалар бакчасы инструкторы Ольга Никифорова телне монда килгәч өйрәнә башлаган. Бу эшкә алганда тәрбиячеләргә куелган төп таләп була. Тик интервью бирерлек сөйләшмим әле ди. Мы используем игру. Мин монда 1-нче ел гына эшлим. Татар телен өйрәнә башладым. Балалар белән уен формасында шөгыльләнәбез. Әлеге бакчада милли төркемнәр 3 ел элек барлыкка килгән. Балаларын монда йөртүче әти-әниләрнең сайлау мөмкинлеге бар. Сабыйларын саф татар төркеменә дә бирә алалар, рус төркеменә дә. Программаның максаты балаларны үзара һәм зурлар белән татар телендә аралашуга чыгару. Киләсе уку елыннан ук Түбән-Каманың башка балалар бакчалары да 2 телдә тәрбия бирә башлаячак. Моның өчен юл картасы төзелгән. Анда кайсы микрорайонда татар төркемнәре ачылачагы күрсәтелгән. Хәзер әти-әниләр алдында сайлау мөмкинлеге бар. Киләчәген уйлаган алдынгы карашлы ата-аналарның кайсысы үз сабыйның туган телендә тәрбияләнүен теләмәс икән. Түбән-Кама телевидениесе белән берлектә Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Сагыну бу хис бүген Әлфия Авзалованы юксынган тамашачыны Казанга җыйды. Бу минутларда пирамида комплексында легендар җырчыны искә алу кичәсе бара. Тамашаны Болгар радиосы оештырды. Концертны хәбәрчебез Ләйсән Сабирова да карый. Ул безнең белән турыдан-туры элемтәдә. Ләйсән, сагыну кичәсендә нинди мөхит хөкем сөрә? Шуннан да бүген биредә үзенчәлекле хөкем, мөхит хөкем сөрә. Чөнки залда чит кешеләр юк, алар барысы да Әлфия Авзалованың иҗатын сөючеләр. Күргәнегезчә, зал тулы. Әлфия Авзалова безнең арадан киткәнгә 4 ай. Бүген аны сагынган тамашачы барысы да җыелды бирегә. Алар концертка билетлар чыгып, алдан сатып алган һәм концерт башланганчага кадәр безнең белән кайбер хатирәләре белән уртаклашты. Әйдәгез тыңлап үтик. Бу концертка бик тулкынланып, менә бик сагынып, шуннан да ул монда аның рухы безнең белән булдырды дип килдек инде без монда. Бик тә җаваплы, ләкин шул ук вакытта бик тә ак, бик тә пак һәм күңелебез өчен бик якын эш булды бу. Чөнки ТНВның архивында һәм безнең бик күп архив материаллары сакланган. Хәзер минем артта күргәнегезчә чираттагы чыгыш бара. Анда баянчы Ринат Вәлиев чыгыш ясый. Әйдәгез эзекне карап алыйк. Әйтергә кирәк,
концерт Әлфия Авзалова турында хатирәләр белән үрелеп бара. Бары тик Әлфия Авзалова репертуарындагы җырлар яңгырый. Бу татар халык җырлары классика һәм заманда Әлфия Авзалова хит иткән композицияләрне классик җырчылар һәм яшь артистлар башкара. Минем янымда хәзер Сирина Зәйнетдинова, ул күл буена килсәң иде җыры белән чыгыш ясады. Сирина, әйтегез әле нигә нәкъ шушы җыр һәм Әлфия Авзалованың әлеге җыры сезнең шәхси хатирәләрегез белән бәйлеме? Әлбәттә, бу җырның көе дә, сүзләре дә шундый йөрәккә якын. Чөнки эчтәлеге ике яраткан, типкән мәхәббәт турында. Шуңа күрә без артистларның язмышы шундый, без һәрвакытта юлда. Шуңа күрә инде сагынып үзебезнең гаиләләребезне сагынабыз, сөйгәннәрләребезне, балаларыбызны. Ә менә бүгенге концертта без Әлфия апабызны искә алып, сагынып, матур чыгышлар ясап, менә шундый матур концертта мин рәхмәтлемен Ходаема чыгыш ясый алганыма. Сез үзегез дә кичкенәдән аның җырларына гашыйк булгансыздыр. Нинди җырларын яратып башкара идегез? Әлбәттә инде, әгәр дә мин яшь булсам да, минем күңелемдә әти-әнием җырлап утырганнары картаямын исеңрәк. Беренче мәхәббәт, ак чәчәкләр, аның бик беләсем, ул шул күл буена да инде бәләкәйдән үк сыңып калган. Килсәң иде, шуңа күрә Әлфия апаның җырларында үстек. Менә берничә генә юлын безгә хәзер башкара аласызмы? Сагынам дуслар илкәйне, мөмкинме? Сагынам дуслар, сагынам дуслар, сагынам туган илкәйне шул. Сагынам туган илекәйне. Рәхмәт, Сирина. Күргәнегезчә, безнең биредә бүген бик күңелле концерт исә Әлфия Авзалованың видео язмасы аның башкаруындагы җыр белән тамамланыр дип көтелә. Шуның белән тәмам, Айгөл. Рәхмәт, Ләйсән. Пирамида күңел ачу үзәгендә барган Әлфия Авзалованы искә алу концертында хәбәрчебез Ләйсән Сабиров эшләде. Әлеге саатка шундый мәгълүмат, кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин яшәгез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә һава шартлары бераз үзгәрә. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзан бәягә төрле корпуслы җиһаз сезнең үлчәмнәр буенча аш бүлмәсен китереп һәм җыеп бирү бушлай. ДМБ паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Ә хәзер инде һава торышына күчик. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көньяк чыгышта, көннең икенче яртысында яңгыр явачак. Төнлә 4 көндез 7 градус җыла. Республикабызда һава торышы белән яңгырлы циклон хакимлек итә. Алдагы көннәрдә явым-төшемнәр кими, кайбер районнарда көн кояшлы булачак. Ә иртәгә төньяк чыгышта да яңгыр яву көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәрә, Минтилевскида урыны белән яңгыр явачак. Төньяктан уртача тизлектә җил. Алдагы көннәрдә көндезге температура белән төнге температура тигезләшә, кайбер районнарда кар явачак. Иртәгә төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, температура төнлә 4 көндез 7 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава, төнлә 3 көндез 8 градуска кадәр җыла. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда болытлы һәм яңгырлы һава торышы көтелә. Халык сынамышларына ышансак, 1 ноябрьдә көн салкын һәм карлы булса, яз соң килер. Ә температура плюс сакланса, язда җылы булыр диләр. Ә иң мөһиме, салкын җилләр күңелегезне ишетмәсен. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республика стоматология поликлиникасы төбәк ташламасына ия булучыларны ясалма теш куйдырырга чакыра. Хезмәт күрсәтү бушлай. Казан шәһәре Бутлеров урамы, 16-нчы йорт. Телефон 236-42-97. Высокий доход ближе, чем кажется. Кредитный потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только в октябре при оформлении сбережений по программе «Накопительная» предоставляем пайщикам сертификат на покупку бытовой техники. Все подробности по телефону 239 17 36. Город Казань, улица Чистопольская, 55. Һава торышының иганчысы «Семейная копилка» кредит кулланучы кооперативы. Вакыт бара, керемегез арта. Казан шәһәре Чистай урамы, 55-нче йорт. Киләсе тәүлектә баш калабыз Казанда яңгыр явачак. Төнлә 4-тән 6 градуска кадәр җылы, көндез плюс 8 градус. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил.
Атмосфера басымы терекемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма җадымлылыгы 81%. Җирнең магнит кырытыныш. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханәсе Татарстанда әйдәп баручы дәвалану урыны. Ул республикабызның чигендә һәм Россиядә бик танылган. Ел саен монда 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Файдалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле дәвалаучылар һәм кунакчыл персонал сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга булышырлар. Хотите почувствовать тепло? Хотите почувствовать заботу? Целебный, комфортный, уютный санаторий международного уровня. Пора в Бакирово.